Yoz boshында keldi-ketdi ovul xalqi qarg'a butqasi bayramin ayirusha to'zimsizlik bilan kutib olar. Sizni salamlaymiz. Bu kunni shodlik atmosferasi hukm sura. Ham albatta kelasi yil iminligin belgilovchi bayram butqasi pishiriladi. To'xta, ayda belki сөйлешергедир аңлайды. Алар аңламыйлар. Деген дауыс шыға. Ике қабырға арасына тірәдім. Херали татарчанчик булу. Sizni o'sha bitirgach men chiqam. Ол шуңа күрә учителерге уйлагандыр бәлки. Аңа ханжар белән кабызым килә. О, хайба. Ведущий Леудин. Сәнгать корбаннар таләп итә. Әйдәгез, геройларыбыз белән бергәләп күңел ачу почмагына чумабыз.